Илдар Галимов дөньяга 4 саны сәламәт бала булып аваз сала. Елмаюдан йөзе балкыган сабый әти-әнисенең иң зур сөенече була. Ләкин кечкенә вакытта солгын тиеп, бик еш авырый Илдар. Бер яше тулганчы ничә ай вакытта әле бит ул менә эт тавышын күрә икән, эт тавышы әйтә, машинага утыра икән, машина йөрткән тавышлар килә, машинка кырына торган машинка ала. Аны битеннән йөртеп итеп шайтып тавыш бирә торган иде. Шул бер яше тулганда инде, ширләп аерсалар белән күп ширләде инде. 6 яшенә кадәр Илдар Казандагы махсус бакча интернатка йөри. Аннан соң Бөгелмә шәһәрендәге начар ишетүче балалар өчен интернат мәктәптә укуын дәвам итә. 20 яше тулгач, Бөгелмәдән Илдар да әнисе янына Мөслимгә кайтып төшә. Кайту белән Мөслим хуҗалыгара төзелеш оешмасына ярдәмче эшче булып урнаша. Соңыннан үз тырышлыгы белән кирпеч салырга өйрәнә. Вакыты җиткәч, оста ташчыга әйләнә. Әйтәләр дә, бик тырыш малаең, бик тырыш, мәйтәм, үзем ашаган дим инде. Үзем шундый үҗәт, яшьтән шулай үҗәт инде мин. Малай да үземә карап, үҗәт үземнеке булсын дип, даже менә ярдәм дә сорамады ул бер кешедән дәген. Илдар сыман үҗәт, тырыш, тыңгысыз кешеләр арабызда бик сирәк. Эшне исем өчен түгел, булсынга дип эшли. Үз тырышлыгы белән 2 катлы йорт җиткереп ята. Илдарның тормыш иптәше Александра, табиб-педиатр, Ульяновск шәһәре кызы. Алар уртак танышлар аша танышканнар. Гаилә корып, 6 ел матур гомер кичерә алар. Кызлары Әминәгә 4, Заринага 2 яшь. Что мы достигли, все, что мы имеем, благодаря Господу. Мы христиане, верим в Иисуса Христа как нашего Спасителя, и все, что мы имеем, это благодаря Ему. Әтиләрен өйдә бик сирәк күргән балаларга әтиләре кунак кебек кенә. Гаиләсе бөтен булсын, җитеш дөньяда яшәсен дип көчен җирләми эшләгән һәм яшәгән Илдар кебек ир-егетләр гаиләнең ныклы тоткалары. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.